Olmayım min babay. Harıga havışam kibem min. Alay bulğas üzüňe alhın. Şulayın. Qotundың karakterin bilen min. Ulhe ulir vermeyesek. Kreyserimde vermeyesek. Ehil Fəsqəttin falutun hıra. Şulay. Uluttuna vermeyesek. Olay bulğas Fəsqəttin hin ona sot kabir. Şulay. Kılganısqa qarşı sot qala verip bulmay şul. Niye? Çünki min onun bilen zagısta tugul. Eniştep zağızqa kirmenigiz hon. Mühabbet minen yaşar müttigeynim zebirettey. Bulay bulağın bilgem bulham. Beş mertebe zagıska kirgen bularıydım. Bırakılır şıtırdatıp sutka veririm. Kreyser olumda dayaş diyaridim. Ol bit minin şunday akıllı. Udime akşagan, udime. Eger de kübürek mına şol teatrlar bolsa, halık kübürek yürüse, birden bu teatrda katnaşkan kişiler ödüleri, tertipli kişiler bula bitindalar. Vakıtlı boşqa ötkärmeyler. İkincisinden teatrda qaragan her bir kişi äzginele nindeydir anda histi var indi. Tertipli kişi esip yürüyen kişi teatrga barmay bitindalar. Min belekeyden sahne yaratkan kişi o. Yaş sakta oynay turgan, okugan sakta mektepte. 54-nji yılda teatralny institutqa barıp kirip ketken bolganym Moskovskiy. Okurga to'g'ri kelmedi. Muna hazır qartaygas yürüp atam. Mening tilegim bar bir ay serьезный gana bir ay dramatik rolde başqarıp qaragayın. Hep ısın artist болып өткен егерінде шымарып, ұстарып. Неше ел ішлей егерінде артистке болып? Бұл театрда 29 ел болды. 70 елнің бошынан бошлап, бошаған емекеге келгеш. Мына қазір 30 ел була почти. Егерінде іште ішленегід? Мен бір елдің культурада ішледім. Онан соң комсомольский работая кеттім, онан вожатый болып ішледім. Мына қазір 25 елдің пионерда ішледім. Может, металлист болып, мына 10 ел директорым болмай пионеров. Олайға сіз айта алағында, һеҙҙең өсөн нимә ул халык театры? Һеҙҙең өсөн шәхси? Минем өсөн халык театры жан азығы. Менә қысқа ғына әйтеп әйткәндә, башка төрле әйтеп булмый. Миңа нык кирәк ул. Минем төрле чагым булды, авыр чаклар булды, кайгылы чаклар булды. Шул вакытта менә шушы кешеләр белән үзеңә табып инде жан тынычлыгы табып. Ул бит театр гына түгел, без менә тормышта бөтен нәрсә турында да сөйләшәбез, киңәш бирәбез, бер-беребезне тынычландырабыз. Төрле чак була бит инде. Авыр эштән кайтканнан соң колхозда эшләйләр, совхозда эшләйләр, үз хуҗалыгы буенча күпме эш эшләйләр. Көннең буе арып битеп, шунда тизрәк хайырдарын һауып, тизрәк репетициягә йөгерәләр. Репетициягә киләләр, онда идеялар турында һөйләшәләр. Кешелек турында, гаделлек турында спорить итәләр, үзләренчә образларын асалар, материалда сыкыналар, автор буенча һөйләшәләр. Улар бит бөтенләй икенче дөньяга күсеп алалар. Хәтта улар иртәнгә тиклем репетировать итәләр. Шуннан уларның спектакль создавать иткәндә народный театрларда бит инде декорациялар юк, аксалар юк бит инде. Шул вакытта улар өйләреннән бөтен нимәләрне ташып, бөтен костюмдар үзләре тегеп, бөтен нимәне үзләре тулдыралар. Мин үҙем Өфөлә заводта эшләп йөргәндә, ошо самодеятельный театрга йөрөнөм. Шуның Стәрлетамак культура ағарту училищеһына барып, заочный уҡырға кердем дә, ҡыҙыҡһынып китеп инде. Шунан 2 йыл уҡығас, хәҙер миңә инде эшләргә кәрәк тиҙәр. Режиссер булыпмы, ҡайҙыр клубта эшләргә кәрәк тигәс, заводтан увольняться итеп ҡайтып, ошо Миәкәгә ҡайтып, режиссер булып эшләп алып киттем. Шунан һуң уңыштарға ирештегеҙ. Башта, иң башта менә диплом эше итеп игеҙәктәрҙе ҡуйҙыҡ инде. Былай уңышлы гына килеп сыҡҡан кеүек булды, Миәкә халҡы яратты. 89-нчы йылда инде беҙгә
Халык театры исемен бирделәр. Айгөл иле менән. Режиссер кемде? Режиссеры ул вакытта мин инем. Бик уңышлы килеп сыкты ул. Сөнки бездә менә халык бик тә талантлы. Үгез балалар үстерәһегез. Гомумән хатын-кыз һәм шу театр эше. Улар да ничек янәш алып барырга мөмкин? Балаларны үзебез менән бергә үтә инде. Ошо сәнгатькә алыгып, менә спектакльдә нисә тапкыр куйһак, миякәлә куйһак инде менә. Кызым инде һәрберһен килеп карай. Һәрберһенә үзенчә менә баһа бирә. Шунһында менә шулайрак уйнагайныгыз, менә уже тегеләйрәк уйнаныгыз. Улар менә үзебез менән бергә сәнгатьте өйрәнеп үтәләр инде. Миякәлә халык шул тиклем театр ярата. Миңа әйтәле, менә спектакль әзерләйһегез икән, миңа әйтәле, бер генә уйнар инем дигән кешеләр дә күп Миякәлә. Без кайтып кергәндә, Әнвәр бикәүттәге көҙрә бикә менән бына ошонда бәпкәм. Кодагай менә мондарак. Бына ошонда инде. Юк, хакына менә мондарак. Бына ошонда бит инде. Үбешеп торалар ине бәпкәм. Дөрес күрдеңме? Дөрес күрдем шул бәпкәм. Дөрес булма, ике күземдән икеле акрайын бәпкәм. Үз күзләрем белән күрдем. Син дә күрдеңме? Мин дә кодагай кебек ике күземдә шар асып карап тордым. Илләмәгәр мин һиңа әйтәм, киленкәем, мин күрмәдем. Үзләрендә күрмәнеңме? Гунахка керер хәлем юк. Үзләрендә күрмәдем. Икәү бергә инек бит, нәмә карап тордың? Кодагай, һин бит мине каплап тордың. Мин һинең аркаңа карап тордым. Аркаң бит кызлардыкы кебек, бер килешмәгән җире юк. Картлас! Сез мине тереләй үлтерәгез. Тыныс кына юл итеп яткан еремдән ниңә сагылып кайтардыгыз? Ниңә борсын агым? Фольклордан туа, халык театрлары тоже фольклордан туалар. Менә театр ярдәм итә фольклорды тотып торырга, үстерергә, хакларга. Халык театрында һәр вакыт әйтәм, алыгыз милли әйберләрне. Чөнки унда йырһыҙ әйбер, милли әйбер юк. Һеҙҙең бит йырсыларығыҙ бар, шулар ашан итегеҙ. Менә шуңа күрә халык театрында беҙҙең бит профессионал артисттар профессиональны йырлайҙар. Ә халык артисттары, халык театрындағы артисттар, улар халыҡсан йырлайҙар. Улар ближе фольклорға яҡыныраҡтар. Шуның өсөн халык театры ҡәҙерле беҙгә. Халык театры менән халык ижады нисек бәйләнә һеҙҙеңсә? Халык театры менән халык ижады бер күк инде, шулай бит инде. Без менә ул һәр әйберҙе тормоштан сығыбыраҡ уйнайһың бит инде менә. Ул ижад, халык ижады бит инде ул. Ул шул сәхнәлә үҙенең йырында, бейеүендә тигән кеүек без менә тормоштан, менә үҙенең элек-электән килгән, йәшәгән менә тормошта нисек шулай итеп күрһәтергә тырышабыз сәхнәдән. Шул бит инде халык ижады. Шул театр бит инде ул. Шулай бит. Без, конечно, әйтәләр ҙә ул менә әлеге үҙебеҙсә уйнайбыҙ инде. Менә шунса иҫкесә уйнайһығыҙ тип бирәләр бит инде. Былай ни ваҡытында һуңынан, обсуждение ваҡытында. Ә беҙ уйнайбыҙ менә үҙебеҙ тормошта нисек күрәбеҙ, халыҡ араһында, халыҡта нисек, беҙ ҙә шуны сәхнәлә шулай итеп уйнайбыҙ бит инде. Может, ул сәйерерәк тә күренәдер теге ҡала ерендәге режиссерҙарға, ҡаласа уйнап өйрәнгән кешеләр өсөн. Ә беҙҙең өсөн менә ябай ғына, халыҡсан ғына була ла ҡуя. Ә халыҡ беҙҙе ярата. Халык театрының тамырҙары халык ижадында. Театральлек башҡорт халык йолаларына хас күренеш. Ҡарға бутҡаһы, кәкүк сәйе, ҡыҙ оҙатыу, туй йолалары, өй урыны һайлау, ауырыу сырхауҙы имләү һәм башҡа йола ырымдарҙа төп ролде башҡарыусылар менән бергә ҡатнашыусыларҙың да урыны, һүҙе, хәрәкәте, мәғәнәһе алдан билдәле була. Кем оҫтараҡ уйнай, йәки ни хәтлем ихласыраҡ, тәбиғиерәк һәм ҡарап тороусыларға тәьҫир көсө нығыраҡ була, шул тиклем был йола уңышлы ла килеп сыға. Оҫта башҡарыусылар дан ала. Сөнки уларға ла, башҡаларға ла зауҡи, илаһи көс өҫтәлә. Башҡорт халҡының театральлеккә әүәҫ булыуы тураһында рус ғалим этнографы Рыбаков та яҙып ҡалдырған. Ҡарға бутҡа байрамы асылда ҡатын-ҡыҙҙар һабан туйы булған. Һабан туйҙа ирҙәр ниндәй бәйгеләр үткәрһә, ҡарға бутҡаһында ҡатын-ҡыҙҙар шуны ҡабатлаған.
Күрешкән, югерешкән, атта сабышкан, уга тышкан. Катын-кыз байрамына бару тыйылгалы шаянрак егетләр катын-кыз киеме киеп унда үтергә тырышкан. Башта карга булып каркылдашып, урамдан үтеп, халыкты карга бутка байрамы башлану хакында искәрткән балалар был юлы асылда шул коштарның ролен аткара. Карга булып, бутканы алып касып ашай. Біздің институт 30 ел бойына халық театрларының режиссерларына білім бердіп келді. Заочное отделение. Хәзір мына бүгінгі күндә келіп, режиссер народных театров деген отделениені бізде юққа сығарырға тұралар. Әлі мына фестивальда кімдер ең яқшы орын алды деп айтқан, шунда кім режиссердің профессионал білімі болған режиссер халық театрын алып бара. Бүті халық театрдары біздің выпускниктар қолында бүгінгі күнде. Шунан юғалтабыз бит халық театрын. Шуңа күрә нык көз салып, безгә хәзер нинди генә юлдар белән булмаган заочный отделениене хакларга кирәк. Яңа идеялар, бигрәк тә яргы реализм дигән методка нигезләнгән идеялар. Яки русча әйткәндә инде театр абсурда, театр жестокости, театр совести дигән нәмәләргә нигезләнгән шигъри ысуллар барыгыла безнең театрга инде, хатта халык театрына инә башланы. Шуның өчен халык театрына еңлечә генә карап булмай. Андай ниндәйдер зур гына ынтылыштар ярылып ята һәм алар сәхнәгә сыга. Кем ул халык театрының режиссеры? Ул нинди кеше? Халык театрының режиссеры булу өсөн иң беренче тагыла бер тапкыр шул театрда нык итеп яратып, ошо театрда үзенең профессия итеп хайлап алган кеше. Һәм режиссер, халык театрының режиссеры ул башка мына театрдар менән айырмасы шулдыр дип уйлыйм. Аңа бұл режиссерга, халык театры менән эшләгән кешегә бүтән як бигрәк тә актер булырга кирәктер дип уйлыйм. Һәр бер рольдә бит инде үзеңә башкарып күрсәтергә кирәк. Ана шул театрга йөргән хәвәскәр артистларга, һиңә әби ролендә уйнап күрсәтергә, бабай да булып китергә, яшь кенә кеше булып та уйнап күрсәтергә кирәк. Иң беренче һәйбәт актер булырга. Халык театрына актерларда ничек ярып итәһегез, артистларда кайдан табаһыгыз? Нинди сифатларына карап баһалайһыгыз, хайлап алаһыгыз? Һөйләшкәндә, аралашканда кешенең ниндәйдер һидеү ни бар менә режиссерларда бар, кешеләрдә бардыр инде. Менә бу кешене сакырһак, бу кеше мөгаен һәйбәт актер да булып китә аладыр дип мин күз алдыма китерәм. Менә бер генә мисал, Баязит Ильясов агай. Гомер буе ул сәхнәлә кура уйнап, бейеп йөрүне. Һәм һуңгы елларда менә берничә ел гына театрга аяк басты. Мин инде бер вакыт шулай карттар ролен уйнаучы кеше эзләгәндә, мәйтәм, уйлап утырдым да, Ильясов агай мөгаен ошо рольдә булдыра алыр. Безнең халык театрларында күтәрә башлаганнар бит әле, оның әһәмиятен аңланулар халык арасында дип уйлап инде, арт табанда эш пландарыбызды шул кимәлдә дәвам итәргә. Фестивальдар тураһында мин әйтеп китәм. Бездә 96 елда үзебездә булган театр яды. 14 коллектив килгәне безгә. Менә нимәһе аның оештырылык нык матур инде, яхшы. Менә быелгы фестивальдә бит инде профессиональ театрда катнаштылар. Ну, менә шунһы күңелдә карайын дип, менә без барабыз да халык театры артистлары үзебезнең бер генә выступление күрсәтәбез дә кайтып китәбез.
Ошо фестиваль вакытында башка коллективларны караһак, аларга үзебезнең менә карашты әйтә алһак инде, һәм дә алар белән осрашып, менә творческий лаборатория күк әйберләр булса, яхшырак булыр иде. Чөнки бит инде ул халык театры, ул теге бер-берен аралашып, бер-береннән фикер алышаң, ул үсеше дә югарырак булыр дип уйлыйм инде. Мин Рәмзия, мине кысакла үп. Кит шулай үселәр дим, әйдә репетиция.